Ил көлем матәм күнендә Татарстан Республикасы яшьләре Крокус Титихолда теракт корбаннары истәлегенә багышланган хәтер шәме акциясенә кушылды. Хәтер шәме чарасына Яшь гвардия, Форпост, студентлар отряды, волонтерлар, эстабарлар һәм башка бик күп яшьләр оешмалары кушылды. Олар Җиңү паркындагы мәңгелек ут янына шәмнәр куйды. Теракт вакытында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алды. Жылы сүзләребезне җиткезәсебез килә инде. Без алар белән бергә бу кайгы вакытында инде барлык һәлак булганнарның туганнарның аларның якыннарына түземлелек һәм сабырлык телисе килә инде. Мондый фаҗигалар бүтән кабатланмасын иде инде. Чарада Россия герое Рәсим Баксиков та катнашты. Һәлак булганнарның гаиләләренең кайгысын уртаклашты, зыян күрүчеләрнең тизрәк савыгуын теләде. Сейчас нам показали, насколько они готовы воевать. Судя по всему, воевать они не умеют, потому что они ударили по мирному населению. Это явная провокация. Башкаладан тыш республикабыз шәһәр һәм районнарындагы яшьләр үзәкләре дә хәтер шәме шулай ук Россия күләм торналар акциясенә кушылды. Мөршидә Җиһан, Татарстан яңалыклары.